Bugünkü gündə eng muhim yo'nalishlarning birisi, masalan, neyroşirklarni taqdirlantirishni reanalizatsiya sirlarini muhim Ой, жизнь сей. IT-форум бейт. Онлайм IT-форум. Бұл бітсең ауын еншік түгел, беремін. IT-форум. Сәлі біздің жонлы сәлет. Татарша көшірек. Жі пайдалы. Жеудет дегендегі жі. Жонлы сәлет. Сәлем достар, исәннәрмісіз, сізні қойнар сәлемлейбіз, алқышлар білән башлайбыз біздің тапшыруыбызны. Мен ниһаят өз орнымда һәм исегізге чырып өтәм достар, біз биләрдә, мин шатыр ішінде, минем тиремдә сәлкешләр, ойнылар, көләләр, жырлыйлар, биләр, демәк, әгәр дә сіз аларның тавышларын ишетәсез икән, біз үзәктә қойнайбыз демәк. Мен Үрзәл Әхмәдиев достар, біз жанлы сәлет эфирін башлайбыз, кеттік. Енді достар, біздің эфиріміз, біздің тапшыруларыбыз ғымумен сәлет хәрәкәті шәп үтсін үшін. Әлбәттә безнең дусларыбыз бар, һәм инде без аларга хәзер үк рәхмәт йөзеннән аларның исемнәрен атап китәбез. Алдынгылар хәрәкәте, Рәсәй балалар һәм яшьләр хәрәкәте ул. Шаян ТВ телеканалы, Яшьләр академиясе дипломатиясе, Татар радиосы, Созвездие Йолдызлык фестивале, Таттелеком операторы, Казан милли тикшеренү технологиялар университеты, Алгоритмика мәктәбе, Мәскәү политех университеты, Сәләт Стор кибетте, һәм без партнерларыбызга зур рәхмәтләр әйтәбез, һәм каты иттереп алкышлыйбыз. Рәхмәт сезгә бик зур! Инде җәмәгать безнең хәрәкәтебезне, безнең эфирыбызны матур иттереп башлый әле. Әлбәттә, сәләтләребез арасында да иң сәләтләре безнең эфирыбызга килеп җитә һәм бүген бездә күп санлы бәйгеләрнең, вокаль бәйгеләрнең җиңүчесе безнең монда кунакта Наилә Славина. Наилә, сәлам сиңа, күп иттереп һәм әлбәттә синнән бер матур гына җыр ишетәсебез килә. Sen
шамаға Көклер шексіз, көклер биік Танымасам жүректегі хыяллар Мен ашам көңілімнің Рәхмәт сиңа, рәхмәт, Наилә, бик шәп булды бу. Синең исемең дә бүләк дип юкка тәрҗемә ителми икән. Инде дуслар, без дәвам итәбез. Менә инде моңсу да булып куйды. Наиләнең шундый җырларын җырлагач, ишеткәч, аннары бит безнең 6 көн узды. Бүген форумның соңгы көне. Һәм безнең әле ябылу тантанасы булачак. Озакламый булачак ул. 6 көн узгач, безнең яңалыклар да бик күп булды. Әйдәгез әзрәк яңалыкларга күз салып алыйк. Нәрсәләр булды соң дигәндә, нинди яңалыклар булды соң дигәндә, безнең рубрикабыз бездә ниләр бар икән. Дуслар, безнең сәләтебездә, сәләтне бөтенебез дә яратабыз, ләкин айруша үзенең мәхәббәтен күрсәткән бу хәтле кеше моңа хәтле булмагандыр әле. Менә шундый җегет турында киләсе, яки бәлки кыздыр, әлегә белмибез. Менә шул кешене ачыклыйбыз, эзлибез, чөнки форум сәхнәсенә зур итеп "Сәләт, мин сине яратам" дип язып куйдылар. Без фотографияларын күрә аласыз. Бу кешене әлегә белмибез, бәлки ул минем балкон астында пупсик гафу ит мине дип язучы, бәлки шул кешедер ул, әлегә әйтә алмыйм. Ләкин дуслар, әгәр дә Сәләтне чынлап яратасыз икән, үзегезнең хисләрегезне яшермәгез. Бу беренче шундый безнең бүгенгә хәбәребез булды. Әйдәгез икенчесенә. Менә ул бик тә гадәттә, моның белән бәлки бу соңгысы булырга тиештер. Гадәттә анда зоопарклар турында хәбәрләр ахырда чыгалар. Бу юлы бездә яки реклама, яки хәбәр. Корылтайда Карлыгач торак комплексы ачылды. Хәзерге вакытта анда 4 уңайлы фатир бар. Карлыгачлар анда балалар үстерә. Бик күркәм гаиләләр бар икән бездә. Карлыгач Тулай торак комплексы. Дискәтүкләр, лекциялар, остаханәләр. Бушлай. Һәм инде өченче хәбәребез булайрак. Кичә күбегез моны беләдер дә инде, безне Сәләт хәрәкәтен күзәтеп барган, безнең форумны күзәтеп барган. Кичә биләрдә гомумән ниндидер Голливудка әйләнде, дуслар, чөнки кичке чара ул кичке чара вакытында төрле жанрларда булган кинолар күрсәтелде. Һәм дуслар, менә монда берничә безнең фотографияларны карый аласыз. Анда вестерннар да булды, анда кинолар да булды, һәм боевиклар да булды, романтика да булды. Һәм әлбәттә инде Сәләткә карата мәхәббәт ул һәрбер кинода сизелә иде. Инде дуслар, безнең тагын бер шәп кенә яңалыгыбыз бар. Дөресрәге ул безнең һәр вакытта була торган яңалык, һәр чыгарылышта була торган яңалык. Ул да булса Сәләт кунак яңалыгы.
Сәлам Туран абый. Сәлам, сәлам, Сәлам. Ничек сәлам. кәефләр, хәлләр, әхвәлләр? Ни бар, ни юк? Һәрвакыт шәп, әйбәт. Алла гөл. Сәләттә һәрвакыт шундый шәп кәефләр инде. Ничек? А как иначе? Как иначе? Тотырша әйткәндә, Әйе, как иначе. как иначе. Менә инде Туран абый, син бит инде беренче тапкыр гына түгел. Икенче тапкыр гына да түгел. Юк, мин бу елны яңа рольдә. Мин бу елны беренче Яңа тапкыр руль, яңа рульдә? Әйе, роль. Ага. Мин Яңа рульдә. Әйе. Мин спектакльдә уйныйм. Юк инде. Яңа рольдә мин менә бу 5нче һәм 6нчы форумнарда арт-директор. Беренче тапкыр мине чакырдылар. Беренче тапкыр. Әйе, беренче тапкыр арт-директор булып. Моңа алкышларга кирәк. Әйе. Менә команда җыйдым һәм шул команда белән без кичәге кичке чараны уйлап таптык. Мин бер үзем генә түгел. Дөресен генә әйткәндә, без бергәләшеп бөтен команда белән Сәләт йортында, Островский урамында, Островский 23 килми калмагыз. Шунда җыелдык берничә айлар элек бу форумга һәм бергәләшеп ниндидер безнең шундый мозговой штурм булды һәм без уйлап таптык берничә кичке чара, әйе, уйлаштык та, ниндидер консенсусга килеп, шуны оештырырга булдык. Әйе. Шәп. Менә оештырганда авырлыклар буламы, юкмы? Буладыр да ниндиләр? Ну, күбесенчә безнең хәзерге команда ул инде беренче тапкыр бармый. Шуңа күрә ниндидер авырлыклар юк. Авырлыклар юк. Без барыбыз да үзебезне беләбез. Беләбез безнең ничек эшләгәнен. Шуңа күрә безгә бик җиңел бергә эшләргә. Ярар, беренче тапкыр дисең, менә әлеге роль ничегрәк? Шәп, миңа ошый. Ашарга була тәмләп. Ярар. Яңа шатырда. Туран абый, сине күптән беләм һәм синең күп кырлы шәхес булуыңа көннән-көн гаҗәпләнәм. Синең кызыклы видеоларда, бик күп караулар җыйган видеоларың, алар актуаль һәм син һаманда яшьләр белән бер дулкында яшь теге на пульсе тотып торасың инде. Ничек шул юлга кирип киттең? Менә ниндидер вакытта син бит уйлап чыгара башладың. Миңа блогер булырга кирәк. Гади генә түгел, музыкаль блогер булырга кирәк бәлки. Ну, мин үзем музыкант булгач, мин бит пианинода уйныйм 5 яшьтән башлап, шуңа күрә миңа ничектер музыка һәрвакыт ошаган иде. Мин музыканы беләм, тыңлыйм, популяр музыканы да тыңлыйм, классик музыканы да. Мин эшләгән вакытта мин бер онлайн мәктәптә эшләгән идем. Һәм шунда безгә әйттеләр, әйдәгез яңа ниндидер ресурс табырга кирәк, чөнки YouTube ул аңлашылды. ВКонтактеда без беләбез шулай ук, ә менә яңа ниндидер социаль челтер бар, TikTok дигән. Әйдәгез шуны тикшереп карыйк. Һәм шул заманнан ничектер мин шуңа тартылдым да, үзем видеолар төшердем. Ул беренчедән эшкә кирәк булган иде. Әмма дә ләкин минем видеолар ничектер кешегә ошады да, мин дәвам иттем. Менә шундый. Әле КВН белән ничә ел шөгыльләнгәч, алар турында менә Юк, бу TikTok турында әйткән. Әйе, юк, ул бит инде роликлар, алар барыбер ниндидер юмор аларның төбендә. Ну, әйе, без КВН уйнаган вакытта шуннан инде. Шуннан килә инде. Юмор килә. Шуннан килә, Гуфидан. Әйе. Ярар. Менә музыкадан тыш синең әле бик тә Без КВН турында әйткән арада, менә Ислам абый мәсәлән, без бергә бер командада уйнадык. Байбулат абый белән бергә бер командада біз Сәләт командасы булган идек. Сәләт командасы бергә уйнаган идек һәм менә Ислам абый башта мине чакырган иде. Ул булган иде арт-директор соңгы елларда. Бу елны да беренче, икенче форумнарда ул командалар инде. Командалар, команда аралашабыз, әлбәттә, һәм инде Дамир Хасанов дигән бер егет безнең команда хәзер. Әйе, минем команда шулай ук һәм менә ничек миңа авырмы, җиңелме? Әлбәттә җиңел инде. Шундый команда белән без ничә ел беләбез бер-беребезне, шуңа күрә бик җиңел эшләргә дә, ял итәргә дә. Менә бит Сәләт ул дуслык. Беренчедән. Һәм шул дуслыкта тора.
Аннары турына буйса, менә синең бит әле тагын бер ягың бар, ул да булса менә видео, уеннар белән син бик кызыксынасың дип. Беләбез, Менә егетләр әйтә ала. бәйе. Сәлам егетләр. Ничек- Сезгә нидер видео кирәк, backstage, теге күрсәтергә бөтен кухняны. Әйе, Уйламадыңызмы? без аерым эшләр без аны Ярар. бу Менә бу теге фикер бөтен- 6нчы бөтен- форумга, бөтен 6нчы форум. стаканчыкларны күрсәтергә, бутылган Әйе. пицца кисәкләре. Илшат та быйклап ята, араган. Менә ничек вакыт табасың дип әйтик. Видео уйнарга да, төшерергә дә, арт директорда, әле син музыка коралларында да уйнап, нәрсәләрдер язып Беренчедән мин сәгать 6-да уянам. иртән, Әйе, сәгать 2-дә төнге йокларга. 4 сәгать. Әйе, 4 сәгать йоклыйм да эшлим көне буе. Юк инде белмим, ничектер Мисия һәр вакыт шул хәле. Теге ышанычлы дип сөйлисең. Юк, ну, белмим, ничектер шулай үзе килеп чыга, тайм-менеджмент бәлки. Сәләттә мин тайм-менеджерга барган идем берничә тапкыр, безнең монда мастер-класслар үтте. Мин сәлкеш буларак та, әйдәман буларак та шул мастер-класска укыту программасына җирдем, шуңа күрә бәлки ул ничектер минем хәтердә һәм шул тайм-менеджмент бәлки миңа Тагын булышадыр. сәләтнең кирәге чыкты. Әйе. Уеннар дигәндә без сиңа кичкенә генә уеннар әзерләдек. Видео уеннар белән бәйле ул уеннар. Әйдә. Хәзер булайрак без Уйнарга яратам мин. без менә бер мәшһүр, мәгълүм видео уеннан рәсем күрсәтәбез. Мин әйтергә тиеш нинди уеннар. Юк, бу бик җиңел булыр. Баштан әйтергә тиеш, әгәр булдырасаң. Син инде Үземә булдырасың. интерактивлар уйлап тагам инде ярар. Бу уенны турына бу шулай үзе уйлап тапты. Әйе. Үзенә. Гадәттәгечә. Һәм инде сиңа ул гына түгел, без бераз фантазия син иҗат белән, фантазия белән бәйле. Менә бу рәсемнәр, андагы объектлар Биләр форумындагы нинди объектка якын һәм ни өчен? Аны әле расларга да кирәк. Әйдә. Бу инде теге ачык, монда дөрес җавап, дөрес юк җавап түгел дигән әйбер юк. Минем креативностьны Синең креативлыгыңны тикшерәбез. Кич белән ашатыргамы юк микән беләбез. Димәк, менә бу инде Need for Speed дигән уен. Need for Speed, кайсысы карбон, белмим, хәтерләмим. Most Wanted. Most Wanted. Әйе. Менә бу нәрсәгә күбрәк бәлки ашханагадыр. Юкмы? Әнә теге пончик бар ич. Шуңа күрә пончик, теге ашхана. Монда сәлкеш ниндер сәлкеш бик ашыга, теге барырга. Миңа да шул теге күз алдыма килде. Ашханага йөгереп барабыз. Шәп креатив. О, менә бу Counter-Strike уйны. Әйе. Аха. Версияларын да әйтә аласың анда. Белмим, ну 1.6, 1.6 мәсәлән. 1.6? Әйе, бусы шул. Әйе, 1.6. Монда бассейн, өйләр, палаткага ашаган бу. Палатка. Әйе. Бассейн. Ва бәлки фәнсәр. Әйе, фәнсәргә ашаган. Фәнсәргә ашаган, анда бассейн бар. Фәнсәр ич бу. Әйе, без шулай дип уйлаган идек. Без фәнсәргә. Анда бассейн да бар. Әйе. Шул. Рәхмәт, Руслан. Рәхмәт, бик зур. Тикшердегез минем креатив. Монсы. О, бу нинди уен икән? Last of Us? Юкмы? Ярар. Fallout. Уйнаганы юкмы син? Юк инде, бу Азатның яраткан уены. Шуңа ул кертеп шунда. Син уйнаганы юк? Юк, уйнаган юк. Уйнаган бар, ләкин менә бу версияны түгел. Бу ниндидер яңа. Монда этне күрәбез, монда бу бәлки Salad Store'дыр. Юкмы? Әнә яңа футболкалар, яңа формалар. Һәм сакчысы. Ярар булсын ди. О, менә бу GTA Лос-Анджелес. Бу бит Лос-Анджелеста бина, нәрсәдер библиотекамы шунда. Милли библиотека, китапхана булсын ди. Әйе, шул булсын ди. Әйе, нәрсәгә? Корылтай шатыры. Корылтай. Зур. Әйе, зур бина. Мотор. Әйе, бергә әверелгән. Әйе. Афарин. Atomic Heart. Бу урыс уены. Әйе. ВКонтактеда. Безнекеңдә. ВКонтактега язылыгыз. Социаль челтәрләргә барысында. YouTube, ВКонтакте. Монсы official. Монсы нәрсәгә ашаган икән, белмим.
Бу ниндидер Самрух кышы? Юкмы? булырга мөмкин. Артабек? Артабек Берәнинде Артабекка ошаган. Артабек самрух кышына охшаган дип әйтергә мөмкиндер. Самрух. Әйе, әфәрин. Әфәрин Туран абый. Мин инде теге бераз булайрак кына карап отырам. Мин берсен дә бер икесен генә уйнамыйм. Мин яратам уеннар, шуңа күрә. Һәм беләсеңме, синең кебекләр бик күп икән. Туран абый һәм алар бик күп акча эшли икән. Әйе. Ник без монда утырабыз? Әйдә Хәзер уйнарга. уйнарга. Эфир бетүгә уйный башлыйбыз. Рәхмәт Туран абый, рәхмәт сиңа. Килегез, бүген кичке чарада безнең иҗади концерт. Сез уйлап, сезнең команда уйлап чыгарган иде концерт. Әйе, минемчә бик шәп булырга тиеш. Мин күрдем берничә номер. Сине чакырам һәм бөтен студияны, бөтен караучыларны чакырам иҗади концертка. Килегез, күрми калмагыз. Дуслар, безнең белән булыгыз, сәләт белән. Менә шундый кызыклы безнең кунакларыбыз. Шуннан да дуслар, сезне кичке чарада көтеп калабыз. Күрми калмагыз. Бу искиткеч матур концерт була дигәч. Инде дусларыбыз, безнең бер бик әйбәт рубрика бар. Дөресен әйткәндә, әлеге рубрика турында сөйләгәндә, бу Илдус абыйның иң яраткан рубрикасы. Кем ул Илдус абый? Әйе. Ну, Илдус абыйны сез аны барыгыз да беләсез. Ул Фәрит абыйның оныгы. Фәрит абый ул түбән ыштагы Илшат абыйның, ну билди, аңладыгыз бит инде, әйе. Менә әйдәгез, сораштыргалаштыргалы рубрикасын карыйк әле. Sıraştırgalaştırgalau bu dostum. Әйе. Безнең кичке чара. Монда сәлкешләр чыгыш ясый. Монда дулкынданалар, монда кычкыралар, монда шатланалар, монда җырлыйлар, монда бийләр. Гомумән монда бик нык күңелле. Әйдәгез, күрсәтәм. Сразу на интервью. No. Ничек чыгыш ясадыгыз? Вот, нидер рахманда. Бу күзлек белән кайда Әйдаман, кем сәлкеш икән аерып булаймы? Сез диджей дип ишеткән идеме мондаймы? Юк. Сез шундый матур иттереп, рәхәт иттереп утырасыз. Рәхмәт. Билетларга төрелеп, күңеллемесең? Нәрсәләр булды монда гомән? Кино күрсәтәләр. Сез билетларга төрелеп, кино карадыгыз. Нинди образлар бу, нинди? Бу ясадым. 2 сәгать. 2 сагать ясадым, честно. Фея крестная. Кемнәр генә юк монда, кемнәр генә юк җәмәгать. Исем сезне беләм. Беләсез? Әйе, сез бит Индия. Индия. Әйе. Siz монда юкка гына килмәгәнсездер. Бүгенге кичке чараны нәкъ беләсез, комментарий аласыз дип ишеткән идем, бу дөресме? Юк. Кемсең сез, Менә бу кичке чара авылдагы кич чыгуларны хәтерләп миңа. Әйе, әзгенә клуб кырындагы. Безнең кешеләр гаилә кебек, бер авылдан кебек, безнең кеше белгән кебек, шулай комфортно, рәхәт итеп кенә үтә. Просто үзенең атмосферасы бик шундый шәпски. Сәләт гаилә. Алмасхан Аспарух. Все, бу закка. Бу ике авылда как раз менә шушы ике күрше авыл очрашкан урынысы булды бу. Сез бит киберспортсмен аймы? Может быть. Кемсең син? Мин Тор түгел, Тормас. Бу чөкешне син генә күтәрә аласың димәк. Әйе. Син кем? Мин Големшик. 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 Кемсең? Күздәшекне беләм. Големнең символы. Големнең символы големшик. Әйе, синең белән күтәрик әле. Бергә без Тордан да көчлерәк димәк. Җәмгать күргәнегезчә искитмәле кичке чара бара монда. Кемнәрдер дулкынланып чыгыш ясый, кемнәрдер рәхәтләнеп кино карый, кемнәрдер рәхәтләнеп җырлый, бии. Барысы да сәләт мөхитендәге дуслар. Сезне студиягә тапшырам, Рүзәл Рәхими. Рәхмәт Фаил, һәр вакыттагыча оригинал, креатив һәм безнең менә монда йөргән номерларын күрсәткән сәлкешләрнең, әйдаманнарның потенциалын
күрсәтә аласың син һәр вакыт. Фаил, син алкышлыйбыз, рәхмәт сиңа бик зур. Һәр вакытта да кайфны күтәрәсең инде менә. Кайфны күтәрү дигәннән менә безнең кайфны шулай ук сез язган комментарийларыгызда күтәрә бит әле. Һәм әлбәттә бу иң беренче чиратта Әдип Әлмирнең комментарийлары, рәхмәт. Җәүдәт абый, рәхмәт сезгә бик зур. Рәхмәт сезгә, һәр вакытта да карап торасыз, утларыгызны куеп торасыз. Рәхмәт сезгә һәр вакыттагыча. Сезгә инде алкышлар. Рузель абый, Туран абый, мин сезне яратам. Без дә сине яратабыз, алсу чын күңелдән яратабыз. Һәм дәвам итәбез. Сәлам дуслар дигән Рафис. Зөһрә сәлам җибәргән. Рафаил кеше сораган иде миннән, Рузель абый башлыгың бик текә, кайдан алдың дип. Мин анырга кеше ничектер менә булай кашып кына җавап бирергә тырыштым. Ләкин бүген тагын сораган, Рузель абый башлыгың все-таки текә. Рафаил, минем номерны язып ал. Сөйләшербез, аңлашырбыз. Ләкин инде әлбәттә мин сине тагын бер тапкыр сәләт сорарга юнәлтәм, чөнки анда менә шундый башлыклар, алар бар. Рәхәтләнеп сайлап үзеңә ошаганын размерларын карап аласың. Йо, сәлам дигән инде рэпердер инде бу. Тео Марилла дигәненең. Аннары тагын язган. Илдар, Руслан, Азат сез мондамы дип сораган. Әйе. Бу Илдар, Руслан, Азат бу безнең команданың иң төп кешеләре, һәм инде алар кадр артында. Менә мин монда сезнең каршыдан нәрсә сөйлим, бу инде менә шул хәтле 2% эш, ләкин инде калган 98%-ны менә экран артында сез күрмәгән егетләр, кызлар эшли, менә аларга инде зур хөрмәт. Аннан Гүзәл апа язган, Туран абый, ут дигән, Туран абый чыннан да ут хөрмәткә лаек кеше. Нәрсә дисәң дә, Кирилл язган, вы крутые, а рэперов будете звать в гости. Әлбәттә без рэперларны аңлаучы, Кирилл үзе дә рэпер, әлбәттә без рэперларны һәр вакыт күрергә шатбыз, чөнки аларны бик яратабыз. Менә шулайрак. Фарис язган, җанлы сәләт сездә рәхәт. Менә бит, менә Фарис. Син аңламчы, син рэпер, әйдә. Без сине чакырабыз, сәләт җанлы сәләткә. Назим яза, Назим нинди татарча фильм тәкъдим итәсез? Нинди татарча фильм тәкъдим итәсез? Ничегрәк ул нинди татарча фильм тәкъдим итәсез? Без киңәш итәргә мин сезгә карарга, Биби Нурны кара, эш аяклы атны кара, татар телендә булган тапшырылмаган хатларны кара. Микулайны кара, бик актуаль. Байбулатның тагын бер киносы 14 сентябрьдә чыга, анысын да карарга онытма. Менә сәләтләр хәзер инде кинода төшерә башлады җәмәгать. Зур кино дип әйтик. Рифкат, Рузель абый, сезнең сәләттә иң яраткан җырыгыз нинди? Рифкат, сиңа җавап бирәм. Хыялым яши күңелдә генә, кулларым сузыла күкләргә, мин яшим шушы дөньяда. Киттек. Менә шул җыр миңа күңелемә никтер бик кирип калды. Кайчандыр һәм һаман чыкмый әле. Мин яшим шушы дөньяда дип гел җырлыйсы килә иртән торгач. Вау! Фәридә безгә яза һәм сәламнар җибәрә. Казахстаннан сәлам дип. Күрдегез безне әле Россиядә генә карамыйлар икән әле, Казахстанда да карыйлар икән җәмәгать. Менә бит. Сәламнар Казахстанга, кайнар бик кайнар чын татарча төрки кардәшләребезгә сәламнар җибәрәбез. Ник җанлы сәләт җәйге форумнарда гына эфирга чыга дигән бер Фарис. Ник җәйге форумнарда гына. Чыннан да, минемчә бу бик үк дөрес түгел. Без кыш көннәрендә дә, яз көннәрендә дә, көз көннәрендә дә эфирга чыгарга тырышачакбыз. Ләкин монда баштан карларны йырып ничектер бу җиргә үтәргә кирәк булачак. Аннары туннар киеп утырырга кирәк булачак. Әлбәттә, бу шаярту гына. Бу һәм бу теләк, һәм бу план
һәм бу хыял. Ләкин инде дуслар, нидер планнарыбыз, хыялларыбыз тормышка аша башлады. Инде бүгеннән үк хәзерге вакытта Шаян ТВ телеканалында, балалар телеканалында, ТНВ телеканалында һәм ТНВ Планета, ягъни аны Казахстанда да карый алалар. Шулай без әйтергә антым, Төркиядән дә сәламнар җибәрделәр, Төркиядә дә безне карыйлар икән. Димәк, дөньяның теләсә кайсы почмагында айга бер тапкыр сәләт дигән тапшыру чыга. Яшьләр тапшыру, яшьләр өчен әлбәттә, ләкин инде сез әгәр күңелегез яшь булса, менә аны карый аласыз. Демәк, дуслар, зак сөйләдем, ләкин комментарийларны укымыйча хәлем юк иде. Ачуланмассыз дип ышанып калам. Безнең инде хәзер гадәттә сизәсезме, кемдер атлый менә монда? Кемдер шакый? Әйе? Әйдәгез, әйе, кирегез. Хәзер танышырбыз. Демәк, дуслар, бездә кирде чыкты рубрикасы. Башлыйк әле. Бүген кирде чыкты рубрикасында безнең искиткеч шәп кунак булды бит әле. Мин аның регалияларын укып китәм, чөнки бик күп икән. IT белгеч, Учи.ру методисты, компьютер курслары авторы, Сбербанк өчен машина өйрәнү буенча мәктәп укучылары өчен курс авторы. Буткемпларда катнашучы Булат абый Маликов. Булат абый, сәлам. Булат абый, как дела, как настроение? Отлично, все замечательно, супер. Очень классно. Как тебе форум, наше вот все это пространство, студия, обстановка, дети? Очень нравится. На самом деле, как в детстве, как сам побывал в детском лагере, вспомнил, как это было, да, как оно было классно, хорошо, весело, задорно. Очень нравится, очень здесь комфортно. И дети очень классные, с ними комфортно работать, классно взаимодействовать. Мне нравится. Как раз хотел спросить о детях, как они реагируют, как они берут информацию, есть ли у них жажда, рвения, или вот нужно наоборот как-то доносить до них? Но дети, они всегда разные, они есть те, кто очень хочет брать, да, и это очень всегда много энергии возвращает. То есть ты, вот почему я люблю работать с детьми, потому что ты им даешь, и они в 100 крат возвращают свою энергию, делятся вот этой добротой, позитивом, да, такой жаждой знаний. Есть кто-то, кому надо искать какой-то подход, но все они очень открыты и всегда готовы что-то принимать. Если им нравится, готовы всегда это возвращать 100-кратно, и это супер круто. Вот ты сказал, что тебе нравится учить. Да. Да? Что преподавал, что учил? Преподавал математику и компьютерные курсы, то есть программирование, информатику, различные там веб-разработка, то есть всякие такие школьные предметы именно для вот, учеников школ. И, ну, тебе нравится, да, вот то, что вот с детьми работать, какую-то аналитику вести, там, журналы заполнять? Да. Или это не так сейчас делается? Сейчас не совсем так, то есть я редко работал в школе, совсем немножко, да, больше работал в частных организациях, как такой репетитор, либо преподавал в частных компаниях, да, в виде учителя, преподавателя, и там очень часто группы небольшие, с ними очень удобно работать, и с детьми классно работать, потому что они еще достаточно гибкие, и из них можно лепить все, что тебе нужно, да, то есть все знания, все вот эти взаимодействия, они еще все только развиваются, и это очень круто смотреть, как результат, который ты в них вкладываешь, очень быстро дает какие-то свои плоды, и видеть, как они растут, как им это нравится, как они от этого начинают кайфовать. Если вначале они там приходят с математикой, у них проблемы, трудности, в конце, когда они уходят, они супер там крутые результаты показывают, да, очень классно сдают экзамены, там получают 4, 5, хотя изначально рассчитывали на какую-нибудь 3 хотя бы. То есть вот это самое, наверное, приятное, когда ты работаешь с детьми, они очень быстро учатся, очень быстро получают результат, особенно если им нравится, то получается хорошее взаимодействие. А вот математика и нейросети, что общего и что различного? Ну, наверное, общего это то, что в основе нейросетей лежит теория вероятностей, статистика, да, это все построено как раз-таки на статистических приемах, просто при помощи компьютера описанных и автоматизированных. То есть вот общее как раз-таки тем, что часть математики, она туда перекочевала, легла в основу, да, раздельно это как раз то, что это вывелось в отдельную вот эту вот программную часть, да, где уже все работает за счет кода какого-то, то есть совместно с программированием, с каким-то таким отдельным, скажем так, видом деятельности. Ну, окей, вот как раз теория вероятности больше там похоже, то, что как бы история хаоса. Да, вот
нейросеть возникла из ниоткуда и пока не совсем понята, мне кажется, еще и не совсем раскрыта нынешним поколением. Как, Булатабы, ты видишь будущее нейросети, в какую степь она уйдет, как она будет реализовываться в жизни, в обычной, в квартирах, например, в машинах? Хороший вопрос. На самом деле она сейчас уже достаточно плотно входит в нашу жизнь, да, то есть я вот рассказываю. Пока совсем как бы по чатам, какие-то определенные задания, а в будущем буквально лет через 10-5. Кажется, это история каких-то таких персональных маленьких помощников, которые будут поддерживать, да, опять же, там, в учебе, да, то есть это вот сейчас набирает оборот вот эта популярная история, когда дети учатся в школе, и нейросеть, тот же там какой-нибудь чат GPT, да, помогает детям в освоении каких-то сложных тем. То есть ребенок не понимает, спрашивает у учителя, он ему что-то как-то объясняет, если ребенок все еще не понимает, он обращается там, к нейросети, да, это по сути машина, программа, которая не устает, которая может там на 100, на 500 вопросов отвечать нон-стоп, да, формулировать по-разному, и тем самым как раз-таки вот это обучение делать более плавным, более спокойным, более, опять же, интересным, да, то есть может как-то своими примерами заинтересовать. И вот в будущем, наверное, это речь о каких-то таких помощниках, которые будут упрощать какие-то бытовые вещи, да, которые сейчас нам как бы приходится тратить на них какое-то время, какие-то силы, да, а в будущем мы можем спокойно что-то попросить, и машина будет делать это за нас. Окей, я хотел больше обратную сторону тоже затронуть, потому что нас и родители смотрят, и как бы сюда родители тоже отправляют своих детей. Есть такое мнение, то, что как бы легко полученное знание, оно не особо закрепляется, и вот чем больше нейросетей, чем больше вот этих помощников в изучении, в методологии, да, которые внедряем, то дети постоянно, ну, у них уровень интеллекта снижается. Это, вы работаете с детьми, так ли это, не так ли это, я понимаю, это тяжелый вопрос, это, ну, мы вот хотим узнать ваше мнение. Есть такая история, есть такое предположение, что дети, да, и не только дети, но и взрослые вообще в целом люди, когда им все приносят на тарелочке, что это очень сильно ослабляет ваше внимание, какие-то там интеллектуальные способности, да, но сейчас очень многие исследования происходят, да, проходят исследования, и по ним, да, меняется методология преподавания, что преподавание это не только, что тебе нужно самостоятельно вгрызаться в какие-то знания, в какой-то гранит науки, да, и самому брать, но и достаточно хорошие методологии есть, которые прописываются как раз на вот этом взаимодействии легкого обучения, когда ты плавно погружаешься в какую-то среду, плавно, там, без большой боли, скажем так, да, получаешь новые знания. И здесь, наверное, даже больше вопрос не в том, что тебе приносят все на тарелочке, а в том, что тебя это заинтересует. То есть здесь больше переходит, да, приоритет в положительную такую сторону, в сторону интересов. То есть, если раньше это типа тебе надо, ты должен, ты там прям учишься, грызешь на оценку. Да, то есть тебя прям заставляет, и в какой-то момент у тебя начинает получаться, и вот тогда ты такой, все, я крут, красавчик. Да, а здесь сейчас история про то, что ты занимаешься, и тебе понятно объясняют, понятно доносят, да, то есть можно вспомнить там ту же физику, как в школе все учились, всем было очень тяжело там на нее переходить, да, у многих там проблемы с математикой, когда они к нам приходят, да, чтобы учиться. Вот, а здесь это как раз история про облегчение входа, да, и повышение интереса. И интерес, он помогает как раз-таки увеличению, дальнейшему развитию. Как и, наверное, любое что-то новшество, это способ, это новая возможность. Как говорят татары, болта кем хуланда, можно, и как и огонь, да, как в пользу можно и вред можно. Да. Хорошо, Булатабы, спасибо большое, спасибо. Я надеюсь, сейчас родители успокоились. Спасибо, да, давайте поаплодируем вам. Мне кажется, мы чуть-чуть перетянули, да, вот у нас мы хрон, может, какой-то вышли, но мне кажется, вот те слова, которые вы сказали, нам очень нужны и очень полезны. Мы обычно гостей без игры не отпускаем. Вы же с нейросетями работаете, да, постоянно. Вот мы для вас приготовили, точнее, нейросеть та же самая приготовила для вас задание. Мы взяли выражения, которые используют айтишники, ну и спросили немного визуализировать вот это выражение в виде картинок. Мы вам покажем сейчас эти картинки, и ваша задача угадать именно это выражение. Попробуем. Возможно, вы это не используете, но это, в принципе, такие часто используемые выражения. Попробуем, посмотрим первую картинку.
Что же это может быть? Компьютерный баг, скорее всего. Компьютерный баг. Ой, жучок. Ну, баг, наверное, да. Ну, в принципе, да. Баг на проде, как бы, да. Да, баг на проде, да. Компьютерный баг на проде. Все. Мне кажется, можно и погромче поаплодировать, ребята. Следующая картинка. Первая была очень легкая, по-моему. О, это какой-то самоходный самоходный ноутбук, что? Но он вот на чем-то стоит, да, вот на определенных вещах, которые помогают ходить. На костылях. Ага. Да, костыли, получается. Костыли где? Ну как, что это означает? То есть, Ну, когда мы что-то какими-то окольными путями решаем проблемы. Ага. Добавляем. Слушай, называется костыли, да? Да, да. Костыли в программе. Да, ну, костыли в программе, костыли в Да. Как понять окольными путями решаем какие-то Когда ты написал программу, она Ага. вроде работает, но возникают какие-то ошибки, и ты поверх этого пишешь что-то, что... Исправляет вот да, эту ошибку. исправляет ошибку, как-то некрасиво, что-то страшно, стрёмно, там буквально за 5 минут как-то там прикрутил, чтобы оно Ага. работало, и вот это вот уже костыли. наколхозил называется? Да. Ага. Ну и третья картинка. О, это что-то... Это человек чистит что-то там от мусора, от каких-то макарон, или это провода, ну, что-то там чистит. Что-то чистит. Вот это... Это похоже на большие процессоры. Обычно... Ну, с чисткой что связано? Вот, Ну, с это чисткой? код, это чисто, там технический долг у них есть. Надо не так усложнять. Все намного проще, чем мы думаем. Когда что-то там забивается, долго работает, мы какую-то... Что-то происходит, да? В телефонах мы постоянно это делаем. Чистка памяти, может? Да, чистка памяти, чистка кэша. Чистка кэша. Да, все. Абсолютно правильный ответ. Спасибо большое, Булатабай. Спасибо большое. Спасибо вам, спасибо. Да, Рахмет Сизга Бекзор, спасибо, что зашли. Продолжайте также просвещать этот мир, делать его лучше. Спасибо. Сау болыңыз. Булатабай Ирак китмешә торыгыз, чөнки безнең әле хәзер сезнең өчен түгел, гомумән безнең тамашачылар өчен музыкаль сюрприз булырга тиеш. Инде дуслар, без сәламнәр әйтә башлаган идек бая, тиз генә әйтеп алам, чөнки безнең эфирыбыз бара, комментарийлар языла һәм әйткән идек аны төрле чит илләрдән, ераклардан безгә сәламнәр җибәрәләр дип, ләкин инде дуслар, менә нинди Казахстан, нинди Төркия, монда дуслар безнең балык бистәсеннән сәламнәр җибәрәләр. Әле ул гына да түгел. Яшел үзәннән җибәрәләр сәламнәр дуслар. Әле ул гына да түгел һәм безгә Нижневартовсктан хәтле сәламнәр җибәрүчеләр бар, безнең караучылар бар, тамашачылар, рәхмәт сезгә бик зур. Карагыз безне һәм комментарийларыгызны һәр вакытта да калдырган унытмагыз. Чөнки сезнең комментарийларыгыз безнең видеоларыбызны популярлаштыра һәм күбрәк тамашачыларны безнең эфирларыбызга җәлеп итә. Хәзер вәгъдә иткәнчә безнең эфирда иҗади номер Җәмилә Әсхәдуллина, Җәмилә инде ул монда, Җәмилә безнең бик күп төрле музыкаль премиялар лауреаты, әле ул вокалдан кала бал биюләре белән дә шөгыльләнә икән профессиональ дәрәҗәдә. Җәмиләгә сүз, Җәмилә рәхим ит. Гармун алык әле дускай, гармун уйнатыйк әле. Гармун алык әле дускай, гармун уйнатыйк әле. Яшь
Яшактагы кимыңнарны кабат уяты Яшактагы кимыңнарны кабат уяты келе Yüreklerde şilkederse Tölyanın kımış mını Yüreklerde şilkederse Tölyanın kımış mını Var yaşlarının küngeline Kersen halka basmanı Var yaşlarının küngeline Kersen halka basmanı Başka tuğan şirketim bitul Babaylar mıngından başka tuğan şirketim bitul Kiysiz mansız utkan kınar Yaşalmagan ken bitul Kiysiz mansız utkan kınar Yaşalmagan ken bitul Яш чактагы кыймыңнарны кабат уят дигәле. Шуннан да бик күп җырлар җырланды. Сәләттә Җәмилә, рәхмәт сиңа, бик зур һәм иҗади уңышлар теләп калабыз. Яш чактагы кыймыңнарны уятканың өчен бик зур рәхмәт. Инде дуслар, безнең өр-яңа рубрикабыз туды бит әле. Күптән түгел генә һәм ул иң тәмле рубрика. Бул да булса кыяр помидор рубрикасы. Безнең сәләт Барыгызга да сәлам. Без сезнең белән сәләт утарында һәм безнең монда помидор үсте. Алар хәтта икәү. Кабакка шагам, кабак. Монда бер нәрсә дә юк, дуслар. Кызганча каршы. Монда әллә ни уңышлар сизелми. Иң мөһиме карагыз, кукуруз ничек гөрләп үсеп утырганда. Кукурузны без кабакка караганда тизрәк ашарбыз бугай. Әлеге бакчадагы булган барлык яңалыклар шулар иде. Су сибегез, шүпләрне утагыз һәм бар да менә булай булачак. Хәзер рүтә сүз сиңа. Помидорлар да, кыярлар да, сәлкешләр кебек үсәләр дә, җитәләр икән. Әлегә өлгереп җитмәгәннәр икән әле безнең помидорларыбыз, кыярларыбыз 6нчы форумга өлгерерләр дип ышанып калабыз. Һәм инде әлбәттә миннән соң бу урында утырган алып баручы һичшиксез сезне бу бик мөһим мәгълүмат турында хәбәрдар итәр. Инде дуслар, без теге тагын тиз генә килеп ирешкән бер кичкенә генә комментарийны укыйбыз. Һәм сезнең белән саубуллашабыз. Алина язган, Сәләт Биләр форумының оештыручыларына афәрин дип әйтәсе килә, алга таба да уңышлар телим. Гади генә сүзләр булса да, ләкин шуннан да бик зур рәхмәт сезгә һәм бик зур рәхмәт оештыручыларга. Әлеге форумны, чөнки алар һәр берсе зур бер механизмның бер детале, шундый зур миссия башкаручыларга. Һәм инде шуннан да зур рәхмәт. Менә гади сүзләр язган кешеме, ләкин бу чын күңелдән һәм шуннан да зур эш өчен. Без аны һәр берсендә аңлыйбыз. Нинди зур икәнен. Шуңа инде дуслар, әлеге форумның һәр бер өлеш керткән кешегә бик зур рәхмәт телибез. Һәм инде менә шуны сезгә дә бик зур рәхмәтләр әйтәбез. Безнең белән әлеге сәгать дәвамында җанлы сәләттә булганыгыз өчен һәм һәр вакытта да сәләт белән элемтәне измәгәнегез өчен. Шулай итеп, хөрмәтле дусларыбыз, безнең тапшыруыбыз ахырына да якынлашты. Ни дисәң дә,
Без барыбер сагыначакбыз сезне, ә сез безне сагынган кебек. Шулай итеп, дуслар, сезнең белән саубуллашабыз һәм келесі очрашуларны көтә башлыйбыз хәзердән. Келесі очрашуларга кадәр сау булыгыз һәм истәлекле фотографиялар сезнең өчен.